бергә башлап киттек. Артур Равил улы өчен дә, ни өчен дип әйткәндә, ул четерекле эшне, ул бит әле ничә эшне дәвам итә. Татар милли мәдәни мөхтәриятендә, духовный управлениедә, исламны да бергә бәйләп баруы, миңа калса, сезгә икеләтә авыррактыр. Мин дә шул теге Ничектер җырлау, бию, э, мәдәният өлкәсендә күбрәк кайнаган кеше мин бер генә линиядә алып бардым. Мин ул вакытта э, теге зам э, э, рәиснең э, урынбасары идем мәдәният буенча. Ә сезгә миңа калса еще да авыррак. Шуның өчен сезгә сабырлык бирсен. Мин сезгә генә һәммәгезгә шулай итеп сабыр булып, бердәм булып бергә Кызлар, инде без үзебезнең оешманы сүндермичә, без инде читтә калмыйча, сез безне инде куып чыгармассыз дип уйлыймын моннан. Шулай итеп без дә инде үз эшебезне дәвам итәбез, әйме, кызлар? Менә озакламый 9 майга әзерләнәбез, шулай итеп бергә-бергә яшәргә, яшенәргә һәм эшләргә.